إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Барлык мактау бер Аллаһ Тәаләнең үзенә генә булсын. Амин. Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллям күңелдәш чыккан салават шарифларыбызны ирештерсә иде. Үзебезнең ихтираттагы дәресебезне иншааллаһ башлыйбыз. Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә таянып, Аллаһ Тәаләнең ярдәменә кыямат көне нә булачак? Кыямат галәмәтләре дигән китаптан

Дәврнең дә заманның иң яхшы кешеләре әйтәчәк ди. Шушы галиматны күргәч, ягъни юл читендә әлегешеп, этләр кебек дина кылып аткан кешеләрне күргәч, алар әйтер ди, "У замандагы яшәгән кешеләрнең иң хәерлеләре ди. Алла каршында иң яхшылар, яхшылары. Башкалар әйтмисәк, бу эшкә карап кына үтәсәкләр. Менә без бүген әйе, без агабыз, Атлап кына узып китәбез. бу мендеке түгел дип. Ашыкма. Итәгә балаң я уның шунда ятырган бурд, валиязы белә. Әгәр син аны күргән булсаң, кулың менә тимадым, телең менә әйтмәдим, җирең менә әрнемәдим, хадис әйткән шәфиң бар дисең. балаң шунда уның ятырган бу Аллаһ Аллаһ Менә бу бу тормыш караса аяклар белән. Без бүген бу хәлдә бу шушы халатка Ораяк ишим бирип тора, талаш бирип тора. Дашмибез. Тамакка тартып тора, хай хатын кызлар чыгып. Ай тыңса төбүнө ки бүтүп берле болсун, ошрежине болсун, урамда болсун, астан укуда болсун. Так порядки вещи. Бир сүз дашмибез. Мына бу сокнук, ка биз тамам илешип көнегип кеттик. Мына тамам илешип кеттик. Кызганыш албетте. Мына кыямат

Әле бер сөнгәш, күлмәгән сөнгәш, илешкәш инде бу гадәти хәлгә әйләнә. Беренче кергәндә вакытта кебек ки қану хисе уже кешедә калмый бит әле булар. Әйе. Менә бүген көндә шулай. Алла Тәгала тыган, Алла Тәгаланы ашырландыра торган, Алла лагънат кылган без гамәлләрне эшлибез, гунахларны. Ну при этом без да, Аллах Тәаләнең канунлары бузылганга без инновайта итмибез, күнәшмибез дә. Ну аны карабыз башка күнәшәбез. Инде. Вадиас Бу без инде. Кыямат алдына яши торган бугын. Дәврнең дә ул заманда иң яхшы кешеләре ди, әйтер Дивар артында яны стенартына, рәшәткә артына. Бу сагыз яхшырак Шунда шиткә кереп ятыгыз дип. Диван артында булсагыз яхшы нур идеп әйтерләр ди. Бу замандагы кешеләрнең иң яхшысы. Менә бу без инде бу. Аларны безгә үзебезгә шахтан күрә торып килде. Валиязы белән астахырлата. Нигә ласыбызны? Шушы сүзләрне алга үзем шахсын әйтергә насип булды. Шиткәрә китеп ятсагыз хәйерле ди. ди. бу хадис. Бу хадисне Абу Яхла итте. Әл-Хайсам дұрыс дейді. Бу 14-ші білгі қиямат алдынан байшақ. Бу зинашылықтың көбейу, яны yani зинаның таралуы. Зина. Yani, Прелюбі дәне. Бұл шәттек таралуы. Зина қазір біз шәшек атқан шырда еш кеміз. Зина. Зина ұлтықан дәріс әйтілмейді. Номерларын тұмалап, машинада ә, шушық абақат бұл ғамбинскішілеріні

Ине мен дә белдер алмасаң, ягъни кул белән токлатмадың, бу бузулкны тилекме әйтә алмадың, инде күңелеңиз белән ранҗигез ди. Ягъни риза булмагыз, бу кабахат Аллаһ тагъаланы ашганда тагын турадан иска ди. Белегез ди. Аллаһ нисетә. Будый Сезнең иманлыгыгызның тәгърихлек билгесе

Бу хадисні Таварани ривадитті, Аль-Мунзир дурас диди. Абу Храйра Радилаш Ванюк айтті, Бандаларнин дей, Масасан айтті, айлбаттан, насудык шира, Бандаларнин дей, юл билан, Мал мүлкет имуисту, Багасы, Накаплини, Мал мүлкет тублаган, Заман китар дей, Диун Бу хадисни Бухари, Имам Бухари,

Rahimallah Teala hakimi İmam Gazali Rahimallah Teala. Bana 800 yıl artık yaşayıp giden halim, İslam halimi. Eğer de halal bile halalını ayırmıyken ne din ne rizek karşıya. Ama de. Cehennem'nin kaysi kapkasından kresin de. Vali Azebillah. Yedi cehennem var bir de. Vali Azebillah. Estağfirullah. Şuşu yedi cehennem'nin kaysi ona Бары бір аңа. Қайсы ешіне кетеді? Кім? Кім керек? Кім? па бары бану? Бары бір. Бұл кім өзінің үйіне таши? Нинди дейіл білен? Кредит аша алған бизнес білен, ашқан бизнес білен мі? Риба, юл бән, барасын ұтабыш білен, жиған малы білен мі? Нен мала пайта? Хәләл юлы бәк әсіп еткен бұл. юл юлы бәк әсіп еткен юл Хәләл юлы бәк әсіп еткен бұл. Хәләл юлы бәк әсіп

Аллаһның лагънаты пат проклятие. Шкә чыгып Аллаһ Тәаләнең лагънаты астында. Чөнки фәрештәләр аңа лагънат укып тора бит. Менә шушыга да шулай бит. Шетүше, шушы, шушы, шуны ясаучы, катнашучы барысына Аллаһ лагънат кылды ди. Менә кайтса, кирсә, ялса, кая барса да пат проклятие Аллаһның лагънаты астында булыр бу кешеләр ди. Валиязи биллаһ, астагфирулла тубату биллаһ. Muhterem cemaat-i müslimin. Eğer de indi tamam senin imanın bütün bitmeken iken iman eseri ne kuzeyhan kaldı iken senin yüreğinde iman eser var Allah-u Teala'dan korku biraz zana var iken Nusim bit ulanır gatiş. Ne hadis etkese sen min bit Allah-u Teala'nın prokriyat hissasını yaşayayım. Eşo halde vafat işi Семиз Аллаһ Тәгаләнең лагънаты белән бу тормыштан, бу дөньядан чыктың. Яның чыкты Аллаһның лагънаты астында бит. Вали язы белән истафа итә. Менә килде вакыт. Абдулла ибн Масхуд радийаллаһу анһу Безнең заманда да кичкене генә гынахны эшләүдән ди. Шушы кичкене эшләгән гынахы тау астында утырга кебек булдык ди. Ә тау башыннан биек тау башыннан зур тартып, зур ташып төшеп тәгәрәп китеп, безне шушы сатып халак итәр кебек Kurkadır yetti. Kine edene kınaktan. Kulansız mı? Halal bilen harem arasında bar şikli, samitilni. Hatta şikli rizik naşamağınlar. Hatta biz kaybır selef şurunda takvalar. Halal'dan ne kubrak el kaybırlarımız. Atkaza ite biz. Nesel için şiklenin sebeple. Subhanallah. Ne biz öyle biz kayın şu. Şundi galimler çıkan. Şuna kure uzalatı sür.

Карлупа, Денис Кумисис, Омиса. И кейчу хадис еткенше, Сабын кубикіне, Асифат качеству юг. Асифат качеству бумагаш, Кубикте файда бар ма? Альбетта юг. Не шушу заманна келді. Ягни, Атулай Масул айтте, Келді бір шырды. Пеймар саласам айтып, Калдыра бұл хадисам дей. Аңал иқтибар екмес дей. Мені Шеклинде бездин куттан сыйды битник болды. Ол керде ботарда как бальзам души, как сарымай кебе вадиясы била. Е харам инде сыйды, сыйды хадир. Кредитта утра, Аллах кулуна сыр балык кулу харам машы пайдасын тукландыра, нинди юлдан тапкан зарплат, зарбат кысын билмей, шуна койта үйне. Не даже он турда. Мне батер от баха сикер мы шебину хлоп траса мы батер шеркине. Сегодня кил бейлингенде Шуай бо бо он ахлараш хлоп тарик пен сингисия кварлади шебину хлоп анкем кенади. Хлоп транкем кенади. Ама ихтбар бу масти. Вади Бу без бу без. Таван не стекте ахлада без ге. Шо киемат не ки гна 57 галәмәт менә менә китапта. Киямет қална башак. Шуның хакында бу нә бара бу дәресләребез. Инди соңгысы 16нче билге 16нче әләмәт 16нче признак. Ул ярның таралуы. Бу бигрәк тә бүгенкдә бу тарау ярның таралуы хакында менә турыда бик күсәргә булыр иде. Ну әммале иманды бар кеше, Аллаһа тәәләгә һәм ахирәт көннә ашканган кеше шулардан барлык үзене дәрес ала. Allahdan shirq, məgənsə quruqsa, absurdadır. Gəlməy qəybir bizdə bu adaşqan imamlar jir tınlaw, halal, haram tügül deyib, adaşqan xalqqa mədxiya oxuyurlar. Əlbəttə ayində bu biz Allahın jinnəsindən tügül, biz Allahın jinnəsindən bulmadıq. Bunlara yazmasın. Allah hə rəbbimiz bu adaşqanın şuş qəybir imamlarını hidayətə göndırsə idi, rəbbim. Yönləri tam tamlərindən çıxan şey. Кемнәргә ярырга тырышасыз? Кемнең тигермәнә су куясыз? Кемгә яра тырышасыз? Аллаһ Таала кешегәме? Ике орынлы кабрине утырмакчы буласызбы? Мен сезгә әйтәм моны. Әгәр бу вагызны тыңласагыз, бу дәресне кемгә яра тырышмакчы Кыска гына бит гомердә бу. Мен гына килмәдем бит син. Синнең бит күп бер вакыт яшәдең. бит Үлем булачак бит

ана яратыр шалмасы Аллаһа таала газап камчысы сартыга түшкәндә умыртка багынарын сындырлык газап килгәндә шулык син адаштыра кишләрне шуа кишләр синең яна килеп җаһаннамгә син бу газыгына үстәгән вакытта халың болыр, булыр халың авыр булыр менә Аллаһа таала Куръаннан һәм хакыйкатта аузы киш Лукман 6

Дәлисез белемсез сүзләрне кем кешене адаштырасың син? Аллаһ юлыннан адаштырыр өчен ди. Менә булар дәлисез белемсез сүз сөйләп кешеләрне адаштыру өчен ди. һәм Аллаһ аятларын кимсетмәк өчен. Кимсетмәк өчен аларның үзләренә дә хур итеше қаты газап булачак ди. Менә күтәп торабыз. Кимнә шушы исламда музыка харам түгел дип шушы кешеләр билеп торабыз. Имаммы син, адый мусламанмы? Сиңа kıямат көндә хур ит эш и каты газар булашагын. Бу миңа кагылмый ди буйлама. Ие, бу миңа ника хаисәка гусә бада дип үстенә төшүлә тырышманда. Менә төшүгә тырышсаң, это не адресу дип. Када сиңа тигенәп, это ул сказны по твой имин адресеп сиңа. Синең почта яшиңа будый адресдер. Анда күзңа каер?

Хәм җырчылар, җырчылар. Әй, күбәй гәш дигән. музыка каралары күбәй гәш, хәм сәхнәдә теге яңгырдан соң үсеп чыккан бар бит, тикшеп чыга. Нинди генә җырчылар юк. Мин аны дип ата алмыйм. Бер журналист әйткәнчә, мәрҗәләр дим инде. Сәхнә кәсипчеләре дим. Әй, онсат бит. Микрофон халык алдында шлисторна чыгып, кукуар, кукрак килеп, сызғанып жеңіл сызғанып маңға тері ауып халық алдында микрофон алдында әлі микрофон тұрмай фанерға жырлап жүріп е қайрат кәсіп білән жырлап жүріп алсады бүйтіп кішілерге ұратмыша кебек өсіп шыққан жаңғырда сол өсіп шыққан кебек жыршылар көбейгенш дейді жер обулулар болашақ деген күтіңіз деген пайғамбар саллаллаху алейхи салам жер Рахим Аллах Таала риват итте. Шейх Аль-Албани дурус диде. Шулай юк Абу Малик Аль-Ашхари ради Аллаху анху айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямның ишеттилме айтканы ди. Кабиламдә ди, аны умметендә золты, зинашлык, ефек, шолык кием киюне, хәмир ишүне, музыка караллары Дип санаучылар барлыкка килер ди. Менә әле генә әйттек бит. Шуны хакта рөхсәт итүчеләр булачак. Яни адаштыручы кайбер бер имамнар булачак дип. Аларны бит Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва бит. Ул дәлиҗәләрдән куркыны исте минем үммәтем өчен Шушы адаштыручы имамнар булачак диде. Менә шушы дәлиҗәләрдән бу куркылыш булачак шушы әйе адам сифатындагы менә шул әйе адаштыручы әйе шайтаннар әйе.

ифак киев шолок киев киев жиру ярами хаты кызын ахтай дитлер хамир ишенне рухтай дитлер без бля бюкнуне без алкоголь пиво без алкоголь шампанский шампанский а то ли лечим нек абар исенлер узгатерлер хам алдыннан без бейдин киемат алдын ясетеган кишлер аммат пиғамбары бізің соңғы ифак киюні де безалкогольный пивлар деп шампанский детский шампанский хаа бар безалкогольный пивлар шуларына рұқсат етесекләр алар шул уақыт келешек ди бу биз бунун тире шахидлари биз ана шунун тире шахидлари давамында айта кай бирәүләр ди астына түпләнерләр ул кишиләр ди кай яшаган кишиләр астында яшәләр ди Аларны зур күтүләре булыр ди. Ха бер көнне яннарына мәхрүм ителгән, ягъни садақа сорауча бер кеше киләсе. Килер садақа сорау ди. Хам шушы кешеләр әйтер ди, тавастында яшәгән кешеләр. дип әйтәләр. Бүген бирә алмыйбыз дип ди. Җавап кайтарлар. Аларга кичен шул төнне Аллаһның каһары, Аллаһның дәгънәте килер, төшәр. Үстәренә тау ишилеп, аларны шушы садақа бергә тиге үзләре кешеләр, яшәгән кешеләр, әйе. Sadaka bir mekşlerken ne bu soru? Sadaka sorup geldi bit. Şu şık Allah da ne gınat kılıp Allah'ını götürecek Allah'ın kahkarına gelip. Üstlerine toş, toş işildirip Allah da bunları hala getirecek. Kolganları dey, arağızlar iktidar ettiler. Maymul hem dungız sifatına kirliler dey. Ağızı bile, hem maymul, maymul Hem güne -güne ravuşlu, dunguz, yani maymul kıyafetinde Yurişatlar diğendir yani, işitür sülyada de. Bu hadisni Buhari İmam Buhari rivayet etdi. İbn Al-Qayyim dərs etdi. Biz biləmişik. Mursal aleyhissalam zamanında da cümə gününü Allah təala balıqda turuna haram etmiş. Bu Quranda da barangan adilin. Ayə. Şo yəhud Yaqub balarına, yani, onlar indi şo Allah tərəf qıbləyə

ә я ял мөкенне ялкыныңда аскересинә балыкларын тартып шардылар ягъни алар хатирә бирихитрит кыска следкен Аллаһу таләдан валиһи Аллаһ ниш син алдысаң нич ән хайләгә кермешә аласыз һәм шуның өчен аларны тартып шарды шулар тартып шаргач Аллаһ талә әмерне кашып барган өчен Аллаһ алар шушы лагънат кылды шул вакытта бар шул вакытта Аллаһ 3

Инде бу дәресне тәмамлап, тәмамлар алдыннан менә бу музыка диндә харам түгел дигән белдикле кавишка умный санаган кишләргә әйтәсе килә, кайналып сөйләр дигән бу хәзрәт Алар аны беләләр үзләре дә. Ягалы юкмы да? Абу Бәкр радийаллаһу анһу кимул? Пәйгамбәрләрдән кала иң бөек шәхс. Абу Бәкр сәйтәгәр. Пәйгамбәрләргә ирләр иң бирешемә китергән. Хәм шулай ук Абдулла ибн Габбас ким ул? Иң яхшы талкаватлы Куръан. Менә Куръан алдым да. Тәфсири мәгънәсе белән. Менә Куръан мысы арабча. Иң яхшы талкаватлы Абдулла ибн Габбас радийаллаһу анһу шуның өчен аны тәрҗемәи Куръан дигәндәр. Тәрҗемәи Куръан, ягъни Пәйгамбәрбез дә иң яхшы тәрҗемәи Куръанның мәгънәсе безгә булган. Менә бу кишләр Шушы шәхесләр белән саләф чорны яшәгән. Иң береше Алтын Ислам гасырында Абу Бәкир Сиддикъ ради Аллаһух биһир белән. Шу катулар бер масхаб, һәм янымен тагын соңрак кичәшмәк бу кешеләр килде. Шулар белән ачыктан ачык кирешә түгелме? Үзләренең диндә дәлиз булмаган билгеле бу кешеләр алдында үзери суйландырыс киллергә тырышалармы? Сүн ким? Яң кисеген. Мендән син ким? Аллаһ кыллы. Абу кашында Син кем Габдулла ибн Габбас каршында радио хабар. Дженнет белән шатландырылган гунаһлары кичерелгән. Син бу үзеңне сүзеңне үстәләрне үстән тарыйсыңмы? Балар акыллы мәдә син акыллымы? Билгелиңме кем акыллы икәдә? Валиязы билде. Менә курыкмый бу шул. Инне хала килде. Хәм шулай ибн Габбас шуны әйткән. Гомар ибн Габдул ул бит Абу Бакр радыяллаһу анху белән Абдулла ибн Гафас әйткән бу музыка ди тыңлау ди музыка кара тыңлау ди бу ди сверлини шайтан дигән шайтаны бурау дигән калыпкә үтеп керә торган сверлини шайтан ә инде Умар ибн Абдул Газиз әйткән табигын бу начал берет шушыннан ди һәм бу шушы музыканы тыңлаган кеше ди һәм Аллаһ тааланың лагънатына апара торган шкал бара бу синди бу бу музыканы тыңлау Шулай ук Ибн Масуд радийаллаһу айтты Абдулла бин харам биди музыканы харам биди. Шулай ук Ибн Габбас радийаллаһу Абдулла бин. Шулай Муджахид, ким ул Муджахид? Муджахид Абдулла ибн Габбас радийаллаһуның үшинеге шәкерте, шәкерте Муджахид. Сайид Джубайр, Жубайр рахимакумуллаһ бу табигын. Хасан Хасан Басри бу табигын. Мәсәхабәдә күргән. Нинди громкий сүзләр, нинди громкий исемнәр. Әлимнәр исмләре нигала словный хаендер. Ғикрима радийаллаһун ху. Ибн Катади радийаллаһун ху. Тагын синә кем музыка харам диде диндә? Инде 4 муфтахид имамның сүзләренә кайтабыз. Муфтахид имам. 4. Табигыр булган аның бер Абу Ханифа хадраты. Хиҗри белән 80 чиылда тулып хижри ел белән 100 ел яшәеп вафат булган Абу Ханифа имам агъзам Имам агъзам Абу Ханифа Ханафияр мәсәлебенгес талочы Багаслов Ирак хакыкы мулдик хакында ул дик гынахты аны калдырыгыз дигән бу гынахмы Бу имам бу һәм Шафии хәзрәтләр нәсәди Слабы умны ягъни умли шунный

Шафии миллион миллион яҡын миллионға яҡын хадисне ябәл яттан билгән, 7 yaşında ҡуръан тулын ятҡан Имам Малик Муватта дигән китабын 10 yaşında ятҡан Пәйғамбәр саллаллаһу алейһи ва салләмнең калинысы нәселенән чыҡқан бу. Йенест инде имамнар арасында бу. Имам Абу Ханифа, Имам Малик Ахмад бин Мухаммад. Бу бердан-бер имам Шафиигәләрҙән, шафи мазхабынан неге ұсталып жүрсе богослов пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның нәсілінен келген сен атаған нәрсе керек имам ахмад Ханбал рахималлах тағаласдей егер де кім де кім дей жыр тыңлайды увлекался жыр дей бұл кісілер дей өздерінің қалиптарында

Barmakların kulağına taktı. Ne sen için? İşitmesi için. İşitmesi için. Hem kut müdür var. Ondan sonra, ondan sonra kulakların, kulaklarından aldı. Bu hadisini köşede Abdullah İbn-i Gümer adı. Min anı üsküzlerime kurdum diye. Benim bahsede sallallahu aleyhi Kulaklarına barmağını tıkkanın Aldı e Subhanallah.

Сен ана отырмас едің тыңламас едің міне біз нешек бүгінгі күнде музыкаға нешек берілгенбіз біз аллахын ұратмаймыз аллахын ұратамыз деп айтсақ та аллахын ұратқан кіші бір қашан музыка тыңламай жүр һәм ол да аллахын ұратқан кіші жүрегінде аллахыға махаббат була. ұрату махаббат була. ал біздің жүрегімізде Только Аллах Тайла Тугал. Наш у нас он Аллах Тайнишик. Потому что без гая барекет бирсин. Нишик без гая не был затом, что болсан. Нишик дым тоже болсан. Нишик синий кулин, то болсан. Кулин синий кулин, Аллах тарайган. Синий яшеган квартир, то есть ларан. Синий просто. Яшеган урна тугель.

Шо аку Аль-Фаруғ дигандар, ғумар радиян аха Аль-Фаруғ, хоақлык билан бару чында, батулын айуруч Аль-Фаруғ дигандар. Икинші хали ғумар ибін хат табранахан. Нашо аку ря, 152 тирді, хаббир насилий кушайхан айта. Кабулы миди, Аллах сузинди. Кишэ сузина еради, ит кибикти, таглиди. Кишэ сузин кабулы тяди. Бүгін кин дайдах шо айбид. Кур анна силийсин, дайда 100 dəlik yedirdi, kişi suyu qabul etmədi. Et kimi təqlidi kişi suyu yerədi. Bu biz bu. Allah turunda biz su çıxsa, dəlil gətirəsən, yox qəbul etmə. Apravdan ilə nindizli. Prikruçu gayki məndə bulqa gayki bura ki. Xaduqlar fəki. Türü xaduqlar, du xaduqlar, laziklər zəgətərşə Üzünün o məzəkuluşini um mantığına tayanıb nefsine tayanıp, özü şeytana tayanıp, Allah sözün, Peygamber sözün, sahabelerin sözün, müştahid, ghalimler sözün şiddetine koyup, özünü gün dürüstlüğe getirişe. Bunda dürüst versin, bunda dürüst olmazsın. Allah'ın cehennem azabını kurken de, biz iliştirdik, bizde şebes kişilerine iliştiru, la ikara hafiddin dinde kişilerine var. Ayy. Леган кеше. Кабул итә бусларны инде нәфслә таянгган, шайтаны таянгган, хаклыны иштәсә кигән кабул итәскен кеше кабул итми. Менә мине подписчик-подписчикларының берсе YouTube-та миңа шундый сүзләр язды, шуларын окуач шатланды миңа. Зуфар хатырат, Аллаһның ниң рәхмәтләре бар холы булсын. Әлек мин телевизорны еш музыка тыңлый идем диеп. Хәзер мин булардан уаз кечтем дездим, тяуба иддим, намазу кума айнда, дима яшамаган. Хазар ми биш вақыт бастым, биш вақыт намазу куим, исламны холдуддим, язған. Субхан Аллах! Субхан Аллах! Субхан Аллах! Таған башқа ниш етясим. Мина кирген киша кира, кирмэн киша, гарух апстинку, гусе вада. Батты насын, күрсавиха айткенда, 100 дугун мигни китир, Kabul etmeyi. Если Аллах дар синин юрегинни запечатликен, калибинни, валияза билля, напечатликен. Манда инди мораль не уместен. Манда синин Аллах сюзы кирмеганны синин сюзы кирмей. Йоқ. Аллах таалі нәшәне Құранда Ағуды біллі ахмені шайтан разим. Афа ятат амал Құран ам ғалаби құлубы афқалуға дейді. Kitab surəsi 24 4-cü ayət. Buyur qarşıdanışı surə bu kitab. Onun ikisi ismi Muhamməd deyə adala. Sallallahu əleyhi 24-cü ayətini Allah Taala nə deyir? Niyə onlar Quran ilə gəml qılmıqlar? Niyə onlar Quran hökmlərinin sözündən aşmıqlar? Quran hökmləri. Niyə Anlamıyorlar diye Kur'an sözlerini diye. Allah onlara Teala yüreklerine yüreklerine yuzak yani o şekilde akuva yuzak bilen yürekler alan biklengem diye. Yürekleri yuzak bilen biklengem mi diye. Eğer de yürekleri yuzak bilen biklenmese diye. Ayi O yürekler ge, yürekler idi. Hep Allah Teala'nın sözleri o

Ниндей генә матур конфетларга фантикла тур, нәҗисне, тизәкне, ул нәҗис булып санала. Чөнки ни өчен аның җиннестәше, җиннесте? Нигездә усул фикх фәннәтләре беткәндә, нигездә анда ичендә ниндей генә конфетла турсаң да матур фантика, ичендә нәҗис икән, тизак, яраксы икән, нәҗис ул. Шахшы икән ул. конфит була алмый инде ул. Күп нәрсә тырышсаң да, яп. Конфет Нашанан, кура, қара сарыгны, қара сарыгны. Куп миган юсан да, шампун белән мул, мо ишэстай, істалар білян ма, үл агар мий инди. Агар мий. Секи, нишн туган, қара сарыг болу улесек. Секи, үл тумышта қара, қара жун сига, син шампун білян ниган шампун білян юсан да, үл агар мий инди, Allah Teala indi bizi bizni muhterem cemaatimizi can kisaklarım. Fet ne zamanlarda yaşayız. Adaştırışlar da jitarlık diye Allah ismi e bilen, din ismi e bilen, vel yazı billah. İndi bizni adaştırmasın idi. İn kub sırağın dağaların birisi şol namazda Arap'ın faydalı ilim bir minna. Rabbi zidni ilmen diye Rabbi zidni ilmen faydalı ilim Adaştırma faydalı ilim bir

Безгә дә Аллаһ Талә өз хаталарыбызны танып, өз гөнакларыбызны шуны үкнип, тәубеләре белән, тәубе итеп, шуны ихластан, үз хаталарыны танып, Аллаһ Талә кошканша яшергә бүтән гөмәлләребезне алдымда яткымда шу Қуръән белән төләтеп, ислах дигән сүз бар. Ислах кылып, төләтеп, төәтү дигән. Ислах кылып, Allah таля үзе безә аразы булган гамәлләр белән күчергә мөсиб булса иде. Бу дәресен аңлаттым, хәлемнән, күкемнән, әз мөһимлекмен күрә. Буларны да мин җәлләп, кызганып сөйләдем. Чөнки алар Аллаһ бәндәсе. Чөнки Аллаһ бәндә, без Аллаһ бәндәсенә адашса да, адаштырса да, без аларға сострадательный кызгану хисе белән карарга тиеш. Ә түгел какой-то үземнең каршындагы Анын сүзү астай калсын, менин сүзүм үстөн чыкты. Жок, жок. алай окумадык. Ага окумадык биз. 8 жыл буйна бир реттен биз окудук, хаклыкны кишилерге ириштирүү үшін, хаклык менен батылны, яны көрсөтүү үчүн. Эйне кишинин өзүнө кабыл айтуу. Кимге Аллах та хайр унтласа, ага файдалы шаригат илими береди. Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal Muhammad galay sal ummatinin halinjigin aitsin. Allah subhanahu wa ta'ala bizga durus tawhid, durus haqiqata, durus foydali g'ilim bersa edi. Aqulu qawli haza wastahfirullahi li wa lakum.